Исәнмесез, мин Васильева Анастасия Сергеевна. 32-нче балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Миңа татарча сөйләшергә бик ошый. Балалар, килегез монда. Хәлләрегез ничек? Әйбәт, рәхмәт. Әйдәгез хәзер үз-үзебез белән исәнләшик. Исәнмесез күзләр, исәнмесез колаклар, исәнмесез куллар, исәнмесез аяклар. Күзләр карый, колаклар тыңлый, куллар шибәкли, аяклар тыптырдый. Әйдә, балалар, килегез монда. Недавно было день рождения татарского писателя Абдуллы Алиша. Ему бы исполнилось 115 лет. Балалар, сез Абдулла Алишның нинди әкиятләре беләсез? Хоса Батыева. Яхшы. Два Соня. петуха. Әйе. Милана. Яхшы. Балалар, а бу нинди әкият беләсезме? Юк. Балалар, бу Куян кызы әкияте. Сегодня я вас с этой сказкой, ребята, познакомлю. Урындыкка утырабыз. Представьте, что мы с вами оказались в зимнем лесу. Әни, Куянның кішкене кызы булган. Ул аны бик яраткан. Кішкене Куян кызы көн буе уйнаган, сикергән. Ул бик арган. Аны йоклыйсы килә. Мин Куянга бишек җырып җырлыйм. Әли-бәли итер мәдрәсәгә китер, тырышып сабак укыгач, булып җыр итер. Балалар, Куян йоклый. Карагыз. Айсан, Куян нинди? Матур. Сөмбел, Куян нинди? Матур янса. Матур. Әйе, калагын нинди? Зур. Зур. Янсак. Әйе, Матур. озын шүргәт, да? Балалар, койрыгы нинди сөмбел? Кискене. Матур янсак. Әйе, дөрес. Балалар, Куян уянды, әнисенең кызына киез итекләр алып кайтты. Балалар, итекләр нинди? Козу. Кызыл матур янсак. Дөрес. Яхшы. Балалар, а мин дә сезгә итекләр алып килдем. Итек нинди? Козу. Йомсак. Матур. Әйбәт. Сөмбел, итек нинди? Яссы. Матур янсак. Дөрес. Настя, итек нинди? Сары. Әйбәт. Балалар, давайте ваши валенки станцуют вместе с моими. Ребята, а что произошло дальше, мы с вами сейчас узнаем. Кызы бу бүләкне бик шатланып алган. Әнисенә рәхмәтләр укыган. Ләкин Куян кызы җылы итекләргә өйрәнмәгән булган. Ул алардан бик тиз туйган, салып ташлаган. Әнием тапмасын дип,
аларны ешереп куйган. Кар өстеннән дә, боз өстеннән дә яланаяк йөгерә икән. Бер көн буе шулай йөгергән, икенче көннән дә шулай яланаяк йөргән, өченче көне инде аксый әнисе янына килгән. Әни, минем аягым бик авырта, дигән. Әнисе аның аякларына карган да аптырап калган. Кызым, синең аягың шешкән иш, дигән. Инде ни эшләргә, дип уйлап аткан Куян. Ребята, очень хорошо. Пока Куян коза размышляла, что же им делать, в дверь кто-то постучал. Балалар, кто это? Белка. А как по-татарски будет белка? Не знаете? Белка по-татарски, ребята, будет тиен. Давайте вместе повторим. Тиен. Балалар, тиен нинди? Матуемсак. Якшы. Сары. Ребята, тиен сказала, что нашу Куян козу нужно отвезти к доктору Айболиту. А вылечит ли доктор Айболит? Мы с вами узнаем, если прочитаем сказку до конца. А чтобы наша Куян коза не было так грустно, чтобы она не грустила, мы с вами для нее станцуем веселый танец. Балала. Эй,